Шаян ТВ каналы үз эшен дәвам итә һәм хәзер без иң белемле кызларны сынарга чакырдык. Бүген безнең тапшыруыбызда Казан шәһәренең Ягасавин районының 30 мәктәп укучылары Рания һәм Аделина килделәр. Сәлам, кызлар. Сәлам. Кәефләрегез ничек? Шәп. Яхшы, әйдәгез, тамашачыларыбызны үзегез белән таныштырыгыз әле. Каян килдегез сез безгә, нишләргә яратасыз, яраткан шөгыльләрегез нинди һәм ничек укыйсыз? Мин тырыш кыз Аделина, инглиз телен яратам, төрле ярышларга йөрим, сынатмаска тырышам. Бүген дә Аделина сынатмассың дип ышанып калабыз, уңышлар телибез һәм инде Рания белән дә танышыйк. Мин оста рәсем ясаучы, исемем минем Рания, дусларым арасында да мин зур хөрмәткә ия. Зур хөрмәткә иядер син, чыннан да, Рания, бик матур шигырьләр язгансыз, рәхмәт, кызлар, шигырьләр өчен, күңелемә хуш килде. Инде уеныбызны башларбыз, әгәр дә сез әзер булсагыз. Әзерме? Әзер. Алайса башлыйбыз. Беренче турның кагыйдәләрен искә төшерәм. Сезгә барлыгы өч сорау әзерләнгән. Беренче турда һәрберсенә җавап варианты бар. Сорау яңгырауга мин сездән сорыйм, ничә балл белән җавап бирәсез дип. Нольдән алып унга кадәр сез үзегезгә балл сайлыйсыз. Әгәр дә инде сезнең җавабыгыз дөрес икән, балл сезнең исәпкә була. Юк икән инде балл алына. Кагыйдәне аңладыгызмы, кызлар? Әйе. Алайса әйдәгез сорауларга күчик һәм менә аның беренчесе. Билгеле үткән заман хикәя фигыльләрне табыгыз. Татар теленнән булыр бу соравыбыз. Биремне беренче булып Аделина син башкарырсың, ничә балл куясың? 5. 5 балл куя Аделина. Рания ничә балл дип уйлый? Мин 5 балл куям. 5 балл белән бәяли Рания үзенең җавабын һәм менә җавап вариантлары. Кайта, барган, килгән, барды, кайтты, килде, кайт, барса, килсен, баручы, кайтучы, күргән һәм соңгы төркем бармаган, кайткан, килгәннәр. Аделина, синең җавабыңны көтәбез. Билгеле үткән заман хикәя фигыленең төркемесе, төркеме барды, кайтты, килде. Җавабыңны кабул иттем. Рания, сине тыңлыйбыз. Минем җавабым барды, кайтты, килде. Кызларның җавапларын кабул иттем һәм чыннан да барды, кайтты, килде фигыльләре билгеле үткән заман хикәя фигыль. Афәрин! Бишәр балл икегезгә дә. Дәвам итәбез шушы ук рухта. Икенче сорауга күчәбез. Татарстан Республикасының дәүләт суверенитеты турында декларация кайчан кабул ителә? Бу очракта, Рания, син беренче булып җавап бирәчәксең. Ничә балл куясың? Мин 10 балл куям. Югары балл куя Рания. Афәрин, Аделина? 10 балл куям. Аделина да 10 балл куя. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1920 елның 27 маенда, 1936 елның 5 декабрендә, 1990 елның 30 августында, 1991 елның 29 ноябрендә, 1993 елның 14 июлендә. Бу сорау бик җиңел инде. Шуңа күрә вакыт сезгә уйлап торырга кирәкми дә, Рания җавабыңны көтәбез. Бу декларация 1990 елның 30 августында кабул ителә. Раниянең җавабын кабул иттем, Аделинаны тыңлыйбыз. Мин шулай, шулай ук уйлыйм. Димәк, Татарстан Республикасының дәүләт суверенитеты турында декларация 1990 елның 30 августында кабул ителә дисез сез. Әйе. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы Югары Советы 1990 елның 30 августында Татарстан дәүләт суверенитетын игълан итә һәм аны Татарстан Совет Социалистик Республикасы Татарстан Республикасы итеп үзгәртә. Афәрин, җавабыгыз бик дөрес. Дәвам итәбез. Өченче сорау. Перпендикуляр турылар кисешкәндә нинди почмаклар барлыкка килә? Сорауга беренче булып Аделина җавап бирәчәк. Чират буенча ничә балл куясың? Мин 5 балл куям. Аделина 5 балл ди. Рания? Мин дә шулай ук 5 балл куям. Рания калышмыйм да, арттырмыйм да Аделинадан ди. Яхшы, ихтыярыгыз. Җавап вариантларын тәкъдим итәм, тыңлагыз. Һәрберсе 90 градуска тигез булган почмаклар, һәрберсе кысынкы булган почмаклар, икесе кысынкы, икесе җәенке булган почмаклар, һәрберсе 60 градуска тигез булган почмаклар, һәрберсе җәенке булган почмаклар. Мин уйлыйм, һәрберсе 90 градуска тигез булган почмаклар. Җавабыңны кабул иттем, Рания. Перпендикуляр турылар кисешкәндә 90 градус була. Почмаклар 90 градус була дисең син. Җавапларыгызны кабул иттем. Ике туры кисешкәндә хасил булган барлык дүрт почмак үзара тигез булуы мөмкин. Ул вакытта аларның һәрберсе 90 градуска тигез була. Бу очракта турылар перпендикуляр турылар дип атала. Афәрин, кызлар, бишәр балл икегезгә дә һәм нәтиҗәдә без беренче турны 20-гә 20 исәбе белән төгәллибез, икенче турга аяк атлыйбыз. Бүген без сезнең белән зурлыкларны кечкенәсеннән зурысына таба урнаштырырбыз. Сезгә үлчәү берәмлекләре бирелгән, һәм менә аларны урнаштырабыз инде. Әгәр дә инде биремне дөрес итеп, 100% дөрес итеп башкарасыз икән, 5 балл була сезгә. Әгәр дә инде каядыр ниндидер хаталар була икән, инде дөрес баганаларны гына кабул итәбез. Кагыйдәне аңладыгызмы? Әйе. Менә сезгә бүген тәкъдим ителгән зурлыклар. 10 центнер, 100 грамм, 3 тонна, 1000 миллиграмм, 45 килограмм. Рания, синең җавабыңны тыңлыйбыз. Беренче баскычка нинди зурлыкны куясың? Бер мең миллиграмм. Кабул иттем. 100 грамм, 45 килограмм һәм Синең 10 центнер һәм 3 тонна калды. 10 центнер белән 3 тонна. 3 тонна. 10 центнер, 3 тонна. Димәк, 10 центнерны без 4 баскычка куябыз, шулаймы? Ә 3 тонна 5 баскычта. Кабул итимме җавабыңны? Яхшы, кабул иттем. Аделина? Минемчә, 1000 миллиграмм, 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер һәм 3 тонна. Кызлар, җавапларыгызны кабул иттем. Ә хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз, игътибар экранга. Беренче баскычта чыннан да 1000 миллиграмм булырга тиеш иде. Икенче баскычта 100 грамм, аннан бераз авыррак 45 килограмм, аннан инде тагын да авыррак 10 центнер һәм инде иң авыры, әлбәттә, 3 тонна. Бик дөрес җавап бирдегез сез. Иркен суласагыз да була, бишәр балл һәр кайсыгызга да. 25-кә 25 исәбе белән без икенче турыбызга да йомгак ясыйбыз. Бу юлы кагыйдәгә беренче турны күбрәк охшаш, шулай ук балларны үзегезгә үзегез куясыз. Сезгә 3 сорау әзерләнгән, җавабыгыз дөрес икән, балл сезгә, сезнең исәпкә була, юк икән инде балл алына. Ләкин бу юлы сез дөрес булмаган артык җавапны сайлыйсыз. Аңладыгызмы? Әйе. Игътибарлы булыгыз, әзер булсагыз, беренче биремне тыңлыйбыз. Җөп саннар. Чират Аделина синдә иде. Беренче булып биремне башкарасың син. Ничә балл куясың? 10 балл куям. Югары балл куйды Аделина. Рания? Мин 10 балл куям. Рания дә 10 балл куя. Кыюлык өчен рәхмәт. Афәрин. Һәм менә сезгә җавап вариантлары. 12, 35, 26, 110, 1220. Аделина? Мин артык 35 санны сайлыйм. 35 санны артык дисең инде син? Әйе. Яхшылап уйладыңмы? Әйе. Алайса җавабыңны кабул итәм. Итимме? Итегез. Кабул иттем. Хәзер инде үзгәртеп булмый. Рания? Минемчә, 35 ул артык җавап. 35 артык җавап ди. Рания? Һәм бик дөрес әйтә, чыннан да 35 ул 90. Афәрин. Дәвам итәбез. Икенче бирем. Татар шагыйрьләре. Бу юлы Рания син беренче булып башкарачаксың. Ничә балл белән бәялисең үзеңнең җавабыңны? Мин 7 балл белән. 7 балл ди Рания. Мин 5 балл. 5? Әйе. Аделина 5 балл белән бәяли үзенең җавабын. Ә хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бари Рәхмәт, Илдар Юзеев, Мөхәммәдияр, Нәби Дәүли, Нурихан Фәттах. Татар шагыйрьләре. Минемчә, Нурихан Фәттах ул Шагыйрь түгел. Шагыйрь түгел, диде Рания. Ә Аделина ничек уйлый? Мин дә шулай уйлыйм, Нурихан Фәттах шигырьләр язмаган. Без аның инде шигырь язганмы, язмаганмы икәнен белмибез, әмма ул безгә шагыйрь буларак түгел, әмма язучы буларак истә. Шуңа күрә бу вариантны дөрес дип атарга кирәк, чыннан да Нурихан Фәттах татар шагыйрьләренә керми. Афәрин! Һәм өченче турыбызның соңгы соравы. Кәбестәчеләр семьялыгына керүче кыргый үсемлекләр. Шулай дип яңгырый бу биремебез. Ничә балл куясың, Аделина? Мин 8 балл куям. 8 балл куя Аделина. Рания? Мин дә 8 балл куям. 8 балл кызларга куйдык. Җавап вариантлары: Шебуй, көтүче сумкасы, карга борыны, ярут, кыргый тырма. Мин уйлыйм, карга борыны кәбестәчәләр семьялыгына керми. Кабул иттем җавабыңны. Рания? Мин дә карга борыны кәбестәчеләр семьялыгына керми дип уйлыйм. Афәрин, чыннан да карга борыны кәбестәчеләр семьялыгына керми, ул паслинчылар семьялыгына керә. 2 баллга гына өстенлек белән Рания алга чыкты безнең. Инде 4нче турыбыз нинди нәтиҗәләр китерер икән? Бик тиздән без аны да белербез. Рания һәм Аделина белән без инде соңгы турыбызны башлыйбыз. Кәефләр күтәренкеме, кызлар? Әйе. Көрәшергә әзерме әле сез? Әзер. Әзер. Инде икегезгә дә уңышлар теләп калам. Һәр кайсыгызга унар сорау әзерләнгән. Бу юлы инде сезгә җавап вариантлары һәм вакыт уйларга юк. Үзегезгә җавап бирергә кирәк булачак. Һәр берегезгә аерым-аерым уйныйбыз. Әгәр дә җавабыгыз дөрес икән, сезгә 1 балл була, юк икән инде балл куелмый. Сорауга җавапны белмисез икән, алга таба яки белмим дип әйтергә кирәк булачак, яме? Кагыйдәләрне аңладыгыз. Рания, синнән башларбыз, чөнки син бераз гына югары баллар белән барасың. Ничә сорауга дөрес җавап бирермен дип уйлыйсың? Менә без сиңа 10 сорау әзерләдек. 8 сорауга җавап бирермен. Яхшы. Нинди фәннәрне яратасың мәктәптә? Мин рус телен, татар телен һәм инглиз телен бик яратам. Гуманитар инде алайса син. Син әзерме? Әйе. Киттек. Мендәр сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Исем. Дөрес. Светофорның сары төсе нәрсә ди? Басып тор. Яки көтеп тор, кабул итәм. Алар чәчәктән бал җыя. Бал корты. Дөрес. 31-гә 2-не кушкач ничә була? 33. Дөрес. Маймыл ризыгы. Банан. Дөрес. Кич сүзенең капма-каршысы. Иртә. Дөрес. Мәкальне дәвам ит. Кем эшләми, шул? Ашамый. Дөрес. Дөньяда иң зур материк. Евразия. Дөрес. Табышмакка җавап кирәк. 3 кат тун кигән, кем салдыра, шул елый. Суган. Дөрес. Байкал, Ладога, Каспий болар? Елгалар. Юк, болар күлләр иде. Күлләр. 9 сорауга дөрес җавап бирдең син. Афәрин, мин сине котлыйм. Икенче этапка узуың белән. Аделина, син нинди фәннәр белән кызыксынасың? Мин рус телен яратам, татар телен яратам һәм тарихны яратам. Син дә бары гуманитарий инде, шулай бит? Син әзерме? Әзер. Әзер булсаң, башлыйбыз. Зәңгәр сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Сыйфат. Дөрес. Светофорда кызыл янгач нишлисе? Туктыйсың. Кайсы кош урман табибы? Тукран була бу. 9-дан 5-не алгач ничә була? 4. Дөрес. Аны куян ярата. Кишер. Дөрес. Дөрес сүзенең синонимы. Чын. Яки хак, афәрин, кабул итәм. Мәкальне дәвам ит. Кунак ашы. Кара каршы. Дөньяда иң зур океан. Бер. Индийский. Юк, Тын океан. Табышмакка җавап кирәк. 100 кат кием, барысы да төймәсез. Кәбестә. Амазонка, Нил, Идел болар. Елгалар. Дөрес кабул итте. Җиде сорауга дөрес җавап бирдең син, афәрин. Шаян ТВ каналында чыгучы Акыл батыл тапшыруы бүгенгә үз эшен тәмамлый. Раниягә һәм Аделинага уеныбызда катнашканнары, сорауларга җавап биргәннәре өчен бик зур рәхмәт. Алга таба сезгә уңышлар теләп калабыз. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Шаян ТВ тапшыруына килгәч, мин дулкынланган идем. Монда килгәч, дулкынлануым бетте. Мин икенче, икенче турга узуыма бик шат. Монда син киләсең һәм үзеңнең үзеңнең белемеңне тикшерәсең. Иң өченче тур ошады, ә дүртенче тур авыррак булды.